Рифат Салах, татар иле. Син шатлык та безнең, син әрнүдә. Сиңа тулды бүген бер гасыр. Татарларның бәхете дә булдың, сагышы да булдың, ТССР. Күпме татар синнән читтә калды. Чит итмәдең, ләкин берсен дә. Колай җитмәс иркен татар иле. Бу гүзәллек балкый бер синдә. Башка җирдә телләр киселгәндә, ана теле сиңа сыенды. Кочагыңа алып бар татарны, өләшерсең әле җылыңны. Ничә буын синдә туып үскән, шул тарихка 100 ел аз әле. Үткәннәрең белән киләчәкне нурга күмеп кенә яз әле. Син үсәрсең, син ныгырсың әле, гасырларның ватып чикләрен. Алтын Урда, Казан, Болгар иле, алары да синең үткәнең. Син дөньяның иң мәхәббәт җире. Син алышта батыр арыслан. Алда биек 1000 еллыклар көтсен. Мәңге яшә гүзәл Татарстан.